Хума авылында туып үскән Исхак Канәфин 20-нче гасырда булган бөтен тарихи вакыйгаларның шаһиты. Колхозлашу чоры, Бөек Ватан сугышы, әсирлек ачысы, сугыштан соңгы төзекләндерү елларының барысында ул ачык хәтерли. 3 февральдә Исхак Канәфинга 100 яшь тулды. Бер гасырлык юбилее уңаеннан юбилярга Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов та котлау хаты җибәргән. Канәфин Исмәгыйль, Канәфин Исхак. Әлеге китапта оның һәм ике абысының сугышта катнашулары турында язылган. 100 яшын тутыруына карамастан, Исхак ага бүген дә күзлексез китаплар укый. Кеше ярдәменнән башка хәрәкәт итә. Үзеннән дә яшьрәк авылдашларының хәлен белергә йөри. 5 яшымдан әнигедән калдым мин. Әйме. Шуннан инде менә әзрәк эшкә башлады. Колхоз неләрендә эшли башладым инде. Аннан мин магазинда эшләдем 16 ел буена. Уйнарга вакыт юк иде шул. Ул вакытта әзрәк булса да ятка булышырга килсең, анда зуррак үзенә бер хезмәт итә, кешерәк үзенә бер хезмәт итә. Эшләдем, мин системаган. Армиягә китеп 2 ай үткәннән соң сугыш башлана. Дошман пулесы тиеп кәкрәгән кулы әле хәзердә ул вакыттагы хатирәләрне исенә төшерә. Адым саен үлем көттем ди. Һөҗүм иткәндә каты яраланып госпитальгә эләгә. Аннан Чкалов өлкәсенә тылга җибәрелә. Әле дә сугыш барган урыннарны, хәтта госпитальдә ясаган дару исемнәрен дә хәтерли ул. Яралангачтан мин сразу алып чыктылар минем. Менә куллайткәне анда 7 тиштәге яраны. Ну, алара җиңгәләр инде. Менә дигән бөтеннән чыкты. Простой поле, менә простой разрывный поле весь чыкты весь. Истанбулдан бөтен шәһәрләрне исемдә тотам. Чөнки алар минем йөрәгемдә. Җиңүне ул туган нигезендә каршы ала. Тормыш иптәше Миңниса белән 68 ел бергә яшәп, 5 бала тәрбияләп үстерәләр. Җәмәгате Исхак агага 92 яшь булганда, аны ялгызын калдырып мәңгелек йортка күчә. Хәзер Исхак ага төпчек улы гаиләсендә Ярчаллы шәһәрендә яши. Үзен сау-сәламәт хис итә. Бүген дә күңеле көр, йөзе көләч аның. Мин нирваны шитилмәдем, гормында семья белән яхшы тордым. Мен җәмәгать 90 яшенә итте тусы. Шакир генә кешенең баласы иде. 90 яшенә итеп билде. Әти хәзер минем белән Чаллыда яши. Ул үзен-үзе карый ялгыз үлемнән генә кокаинда. Бөтен әйберне үзе эшли. Мен дә шулай әти кебек 100 яшькә яшисе килә инде ул. Ходай бирсә, Алла теләсә, яшәргә тырышырбыз. Исхак аганың абыйсы Ибрахим да 103 яшендә дөнья куя. Исхак ага аны да уздырмакчы. Бөек җиңүнең 1нче елын каршылаган кебек, 70 еллыгында да күп санлы орден медальләрен тагып, парадка чыгарга хыяллана ул.